Исәнмесез, кадерле тамашачылар, исәнмесез, кадерле Әлфия апа. Мин Светлана Шевалеева, Казан Милли тикшеренү техника университетының химия укытучысы. Язмыш җилләре мине 2016 елда Әлфия Пайдарская белән таныштырды, һәм без бик дуслашып киттек. Мин аны шундый яраттым һәм кулымнан килгәнемчә булышырга тырыштым. Менә 4 ел үткәч, бер искиткеч вакыйга барлыкка килде. Менә шуны сезгә сөйләп китәсем килә. Аның башы булай булды. Бу үз изоляциялар башлангач, Әлфия апа оештырган традицион концерт гамәлдән чыгарылды. Ул шуңа шундый борчылды, ул үз изоляциялар тиз генә бетмәс микән дип өметләнде, ләкин кызганычка каршы ул тиз генә бетмәде. Шуңа күрә минем бер идея туды. Мин аны киңәш һәм ярдәм сорап, ханым исемле Европа татар ханымнарын берләштергән WhatsApp чатына яздым. Алар ул идеяны шундый күтәреп алдылар. Шундук бергәләшеп нидер әзерли башладылар, рәхмәт яугырлары. Шуннан мин аны интернетка язарга булдым. Үземнең бар булган аккаунтларыма булай дип яздым. Әлфия апага сөенеч, хэштег идеясы дип әйтик инде. Кадерле дуслар, ярдәм сорыйм. 25 майда Әлфия Пайдарскаяның туган көне, юбилей. Ул ел сайын 2 концерт оештыра. Берсе яз көне җиңү көненә багышлап, икенчесе көз көне Сарапа Садыкованың туган көненә 2 ноябрь тирәләрендә. Күп кенә җырланмаган җырларга тормыш та биреп җибәрә, таныш халык яраткан җырларны да программага кертә. Быел язгы концертын ТССРның 100 еллыгына багышлаган иде. Программасы бик кызык. Кызганычка каршы, бу өйдә утырабыз сәбәпле концерт гамәлдән чыгарылды шул. Ул аңа бик борчыла. Шуңа күрә минем бер идея туды. Бергәләп аңа күңелле бүләк ясарга. Теләгәнегез берәр Сарапаның җырын җырлап, Әлфия апага сәлам әйтеп, видео төшереп миңа җибәрсәгез, мин аңа туган көнендә зур концерт күрсәтер идем. Сарапаның иҗатының җыентыклары, җырларның ноталары белән сүзләре электрон вариантта миндә бар, кирәк булса, электрон почтага җибәрә алам. Ничек карыйсыз? Телефонга да төшерсә ярый, тормышча, аннары аларны рөхсәт итсәгез инде интернетка да куяр идек. Сарапага да истәлек булыр иде. Ничек карыйсыз? Видеоларыгызны көтеп калам. Бу дүшәмбе 18 май көне иде. Бер атна эчендә бу үтенеч шундый киң таралды, аны минем дусларым һәм подписчикларым таратты һәм инде шимбә көнне булай дип яздым. Әлфия апага сөенеч, хэштег. Кадерле дуслар, минем сездән ярдәм соравым бер күңелле челленджка әйләнде. Мин аны көтмәгән идем дип әйтә алмыйм, киресенчә өметләнгән идем. Бик зур рәхмәт сезгә. Дөньяның төрле якларыннан котлаулар белән Сарапа Садыкованың җырлары очып килә башлады. 1 сәгатьлек концертка җыелды инде. Әле тагын да җибәрәбез, әзерлибез, соңрап җибәрсәк ярыймы дип язучылар бар. Ярый дусларым, ярый, әлбәттә көтеп калам. Почтага җибәрегезче. Миңа килгән видеоларда өлкәннәр дә, балалар да бар, күбрәк яшьләр инде. Сәнгать эшлекләре дә, сәнгатьтән тыш кешеләр дә бар. Алар чын күңелдән бу заманча әйтмешле челленджда катнаштылар. Һәм мин бар килгән видеоларны туплап, сезгә хәзер шул концертны әзерләдем. Рәхим итегез.